Белгәнебезчә, безнең районда 2227 инвалид бар. Шуларның 322-се беренче группа, 796-сы икенче группа һәм 1159-ы өченче группа инвалидлар булып торалар. Һәм инде шушы сан арасыннан 84-е балалар һәм шушы 84 баланың алтысы колясочниклар булып торалар инде. Менә без инде соцпакетлар турында сөйләгәч, минем дә берничә фикер әйтеп китәсем килә. Чыннан да, безнең мөмкинлекләре чикләнгәннәр безгә бик күп ярдәм сорап киләләр. Менә пенсиябез әз, дару алырга акчабыз җитми, дип зарланалар инде. Без инде алар белән аерым түгәрәк өстәл янында сөйләшүләр оештырабыз, аерым индивидуаль консультацияләр оештырабыз һәм анда аңлатабыз инде, чыннан да, соцпакетта дару өчен каралган акчага именно дару алырга кирәклегенә басым ясыйбыз. Менә монда бүген бик яхшы итеп аңлатылды, бөтен кеше дә аңларлык булды. Чынлап та уйлап карагыз, әле вакыт бар, беренче октябрьгә кадәр, һәм менә шушы соцпакетта дару өчен каралган акчага дару алсагыз иде. Менә льготалары бик күп икән бит. Һәм инде тагын минем әйтеп китәсем килә, марафон турында. Менә безнең бит инде һәр елны беренче декабрьдән унынчы декабрьгә кадәр инвалидлар ункөнлеге үткәрелә һәм азактан бик күңелле итеп, зур чара итеп район күләмендә марафон оештырыла. Шушы марафонга барлык оешма җитәкчеләре катнашалар һәм теләгән кешеләр килә. Һәм инде марафонда алар именно инвалидларның сәламәтлегенә, сәламәтлеген кайгыртып, аларга ярдәм итү максатыннан акча җыеп тапшырыла һәм акча туплана һәм ул инвалидлар оешмасында исәптә тора. Һәм инде менә шушы тупланган марафонда тупланган акчаны без ел дәвамында мөмкинлекләре чикләнгәннәрнең сәламәтлекләрен яхшырту өчен файдаланабыз. Без моны ничек файдаланабыз? Менә елда 12 ай, ике ай саен утырыш үткәрәбез. Димәк, елга 6 утырыш үтә. Менә шушы утырышка инвалид гариза нигезендә кыйбатлы дару аламы ул, катлаулы операциягә барасы бармы аның, безгә ярдәм сорап, гариза ярдәм, гариза язып, ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Һәм инде без менә 12 кеше составындагы утырышта шушы гаризаларны карап, канәгатьләндерәбез. Һәм инде бу гариза язганда бу мөмкинлеге чикләнгән кеше сигез төрле чикләнгән кешегә сигез төрле документ китертәбез. Һәм шушы документта аның күпме пенсия алуы да, һәм менә шушы льготада каралган, соцпакетта каралган акчаны даруда кулланамы ул, дару аламы, аны да исәпкә алабыз. Менә шулай булгач, минем әйтәсем килә инде, иптәшләр, менә льготалы дарулар булганда, алардан безгә файдаланып калырга кирәк. Һәм инде менә тагын әйләнеп кайтып шуны әйтәсем килә, безгә инде, менә без мунча саладыр, я акча җиткезеп булмый, сарай саладыр, я акча җиткезеп булмый, ярдәм итегез әле дип киләләр. Кабатлап әйтәм, бу марафонда тупланган акча бары тик мөмкинлеге чикләнгән кешеләргә нең сәламәтлекләрен яхшырту өчен генә файдаланыла. Мәсәлән, быелгы акчадан без иң башта менә безнең бит инде юл һәлакәтендә нә дучар булып, чит илгә операциягә барды Сафина Гөлгенә дигән кызыбыз, аңа 300 мең күләмендә акчалата ярдәм күрсәттек. Һәм менә Актарышта Дилара дигән кызыбыз операциягә барды чит илгә, аңа 200 мең күләмендә акчалата ярдәм күрсәттек. Һәм менә Теләкәйдә юл ДТПсына очрады техникумда укучы бер бала, аңа күрсәттек 20 мең күләмендә. Менә без шушындый сәламәтлекләрен кайгыртып кына күчерә торган акча бу марафонда җыелган акча. Менә шушы әйберне уйлап китсә, аңлап китсәгез инде.